Assalamu alaikum muhterem millettaşlar. Siz Tatarlar tapşırığın qarısız. Bugünkü çıkarılışta biz гадәттәгечә атна дәвамында Татар дөньясында булган кайбер мөһим вакыйгаларны барларбыз. Студияда Инсаф Абдулла. Күп гасырлардан килгән милли бәйрәм, ат чабышы, капчык киеп йөгерү, татар көрәше, барчабызга таныш милли уеннар. Быел Казан Сабан туе 4 урында оештырылды. Бик күп кунаклар катнашты, алар осталар күргәзмәсе белән танышты, төрле ярышларда көч сынады һәм әлбәттә бай концерт программасын тамаша кылды. Билгеле ел буе көткән милли бәйрәмебездә безнең төшерү төркемендә күңел ачты. Сабан туе узган һәр урыннан Динара Хабибуллина репортажы. Сабантуй is amazing. Мы очень любим наш татарский праздник Сабантуй. Сабантуйда birinchi marta qatnashishim. Зур бәйрәмне Сабантуйны яратам. Бик күңелләбез, җырлыйбыз. Татар халкының иң олы бәйрәмнәренең берсе. Һәр җирдә яраткан Сабантуй бүген калабызда гөрләп үтә. Җырлы, биюле милли бәйрәмдә милләттәшләребез һәм төрле җирләрдән килгән кунаклар. Алар белән без дә аралаштык. Allah'ın rahmeti yazsın. Kolay zurlagan için. Rayın başlıklarına, bizim kullalarga, uyumuzun Сабантуй караучыларга ничек күңел итеп килгәннәр барыбызда. Ел сайын Сабантуй бәйрәмнәрен күңелле бәйрәм итәбез, уеннарда катнашабыз. Татар халкының милли бәйрәме булган өчен бик күңелле, бик көтеп алабыз, бик яратабыз. Сабантуй — это праздник урожая, то есть они накосили сено, а сейчас заслуженный отдых у них. Молодцы, хороший праздник нам устроили. Ko'p narsa bizning o'zbek urf-odatlariga o'xshab ketgan. Bayram, musiqalar, o'yin kulgular. Biz Toshkentda ham bu bayram o'tkazib turadi. I like the emotions. What we can see, I see people like laughing all the time. They're happy. And like Brazil is a happy country, and I like to see the people there smiling all the time. Tatar there is pretty amazing. Like I don't know how to speak Tatar. I would like to speak a little bit. I don't only know like one word, like Rahmet. Очень интересно наблюдать культуру Казани, татарскую культуру. Сабантуй бер үк вакытта борынгы һәм яңа хезмәт бәйрәме. Халыкның матур гореф-гадәтләрен, җырларын, биюләрен, йолаларын берләштерә. Ул май һәм июнь айларының соңгы көннәре аралыгында үткәрелә. Татарстан Республикасында Сабан туе 3 этапта дәвам итте. Беренче шимбә көнне язгы чәчү тәмамланганнан соң бәйрәм республика авылларында, бер атнадан Татарстанның шәһәрләрендә, бүген исә милли чараның төп өлеше Казанда үткәрелә. Калабыз халкын һәм кунакларын Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов сәламләде, котлау сүзләрен җиткерде. Barımızın da Sabantuy bәйрәме белән котлыйм. Һәммәгезгә исәнлек, саулык. Киләчәктә дә шулай Сабантуйларыбызны матур үткәрергә насыйп булсын, безгә кунаклар килеп торсын. Всех вас с праздником Сабантуй. Спасибо большое. Бәйрәмнең мөхтәрәм кунаклары Татарстан Республикасы дәүләт киңәшчесе Минтимер Шаймиев, Төркмәнстан президенты Гурбангулы Бердимөхәммәдов. Бүгенге чарада төрки халыкларының дуслыгы ачык чагылды. Быел Сабантуй Мирный бистәсе каенлыгы, Аккош күле янындагы Урман паркы, Дәрвишләр бистәсендәге каенлыкта һәм Казан ипподромында үткәрелде. Бай концерт программасын Татарстан артистларының моңлы җырлары, көйләре бизәде. Милли уеннарда балалар бик теләп катнаштылар. Я приехала сюда специально, чтобы поиграть в конкурсах. Главное не победа, а участие. Я очень люблю этот праздник. Әлбәттә, Сабантуйның айрылгысыз өлеше татар көрәше. Биредә төрле авырлыкта һәм төрле яшьтә булган батырлар көчләрен сынадылар. Аларга истәлекле бүләкләр тапшырылды. Җиңүчеләргә тукталыйк. Аккош күле Сабантуйында Мусин Булат, Мирный бистәсе каенлыгында Ленис Абдуллин, Дәрвишләр бистәсендә Фәрхәт Фәйзуллин абсолют батыр исеменә лаек булдылар. Динара Хабибуллина, Татарлар, Казан.
Көрәш тормышның үзе. Ясин көндәшеңне, я ул сине җиңә. Көрәшче бернинди техник жайланмалар кулланмый. Аның бар көче үзе осталыгы, тәҗрибәсендә, кул-аяк зиһеннең никадәр өлгер булуында. Узган ялларда көрәш буенча иң матур үрнәкләрне Саба районы Мингәр авылында күрергә була иде. Бирдә Билбау көрәше буенча дөнья чемпионаты узды. Әлеге чараның иң матур мизгелләре алдагы видео язмада. Кешелек тарихының иң борынгы заманнарында ук көрәш булганлыгы билгеле. Пәһлеваннар сабан туйларда, мәйданнарда көч сынашкан. Көрәш турындагы беренче язмалар гарәп сәяхәтчесе Әхмәд ибн Фадлан һәм Әбу Хамид әл-Гарнати истәлекләрендә телгә алына. Данлыклы галим һәм фәлсәфәче Әбу Гали Сина да Билбау көрәше турында яза. Халкыбызга хас борынгы мирас бүген дә үсештә, камилләшә, яңа батырлар, яңа исемнәр барлана. Көрәшкә башка милләт, ил кешеләре дә битараф түгел. Бүген аларны Мингәр авылы Билбау көрәше буенча дөнья чемпионаты берләштерде. Көрәш для нас это история народа, это традиция, это отражение образа мыслей, души татар, тюркских народов. Здесь нет агрессии. Победа за мудростью и мастерством. Мы благодарим руководство Республики Татарстан за поддержку развития Көрәш, борьбы с вековой историей. Байрам менә дуслар! Dünya Körәш чемпионатын ашык дип игълан итәбез. Россия һәм Татарстан гимннары яңгырады. Көрәшне үстерүгә үзләреннән зур өлеш кертүчеләр бүләкләнде. Әлеге чара Саба районы Мингәр авылы Сабан туе мәйданында 3нче тапкыр үткәрелә. Быел ул 17-18 яшьлекләр арасында дөнья беренчелеге белән бергә үтте. 40-тан артык илдән 200 көрәшче килде. Иң кече көрәшчеләр безгә инде бик каты көндәш булып тора. Төрекмән көрәшчеләре, Азәрбайҗан көрәшчеләре, Афганнан да бик кече көрәшчеләр килгән. Мин шанам, кискен көрәш бар дип, безнең көрәшне бүтән илләрдә дә яратып кабул итәләр, өйрәнәләр, шөгыльләнәләр. Мингәр мәйданына финалга чыкканчы батырлар Казанның Идел буе спорт академиясендә көрәштеләр. Инде кызганнан кыза баручы мәйданны күзәтик. Зеленым и предупреждение за второе технические действия. Афганистан малай алган көршкән бер мәкегә әйбәт малай. Алар күбәк накывайтыга йөнгәннәр. Ата без басашыбыз, алар күбәк шул безне ахырат кылып тырышалар. Без инде тырышабыз яткызмаска инде бу битәргә. Көрәш безнең шушылай барса, әлбәттә алга таба көрәшебезнең нәтиҗәсе булачак. Яңадан яңа чемпионнар чыга. Бүген мин көчле булдым һәм җиңдем. Быел чемпионатта Татарстаннан 13 көрәшче, чит ил батырларының да үз тәэсирләре. Birinchi kruг Rossiyalik mag'lubiyatga uchratdim. Undan keyin Qozog'iston, Tojikiston finalda Tojikistonlik raqibimni mag'lubiyatga uchratdim. Bu juda qiyin bo'ldi men uchun. Bu musobaqada albatta yana yangi do'stlar orttirdik, yana yangi raqiblar. Xudo xolasa keyingi musobaqalarni ham birda olib, O'zbekiston bayrog'ini yuksaklarga ko'tarishga harakat qilaman. Men bu chempionat meraga bek qattiq hozirlandim. Allohga shukr, mana Rossiyani bu yil yengdim. Merala yo'q, men заниматься etdim. Соперникларni va chebigina olib, orqalarini hozirga turib keldi. Көрәшчеләр 9 авырлык үлчәмендә көч сынаштылар. Һәр категория җиңүчеләре акчалата бүләкләргә ия булды. Һәм быел беренче тапкыр абсолют авырлык чемпионы да билгеләнде. Бу исемгә 136 килограмм авырлыктагы Татарстан көрәшчесе Фирдус Зайнуллин лаек булды. Менә бу җиңүем беренче, менә мондый уровеньда чемпионат мирда беренче катнашам. Җиңүне кемгә багышлыйсыз? Семьяга һәм тренерга. Фарид Сугубдинович 7 яшьтән уже көрәш секцияны алып килде, һәм өйрәттем, һәм бу аңа вакыт. Көрәшчеләр кирәк, көрәшчеләр, беләклеләр җитә, йөрәклеләр кирәк, куәтлеләр җитә, теләклеләр кирәк, көрәшчеләр кирәк. Гөлия Садыкова, Татарлар, Саба районы. Ике авыл бер тамырдан. Башкортстанның Мияка районы Саты авылы халкы үзләренең ерак туганнарын
Сарман районы Сарысаз Тәкермен авылынан килүче милләттәшләребезне кунак итте. Тарихи мәгълүматлары буенча 270 ел элек Саты авылына Минзәлә иязе Сарысаз Тәкермен авылынан бикшәнтәй нәселе кешеләре килеп урнашкан. Бүген биредә 600-га якын милләттәшебез яши. Ирак туганнарын авыл халкы Саты күренешләре, кызыклы шәхесләре белән таныштырып, зур бәйрәм оештырды. Сарман һәм Миякә районнарында яшәгән милләттәшләребезнең охшаш якларын хәбәрчебез Миләүшә Латыйпова эзләде. Башкортстан Республикасының милли архивы материаллары буенча Саты авылы нигезен Оренбург өлкәсе Якуб авылыннан һәм Сарман районының Сарысаз Тәкермен авылыннан чыгып китүчеләр салган. Җаны сүнеп барган авыллар саны артса да Саты гөрли дип ныклы әйтергә була. Бүген биредә 600-га якын кеше яши. Авылда эшләп килүче мәктәпкә 100 ел тула. Сарманлылар сәяхәтләрен нәкъ бу бинадан башлады. 1919 елның октябрь аенда ачылган хезмәт мәктәбендә уку әсбаплары санаулы. Берничә алифба, география һәм арифметика китаплары була. Бер гасыр дәвамында бина үзгәрешләр кичерә. Авыл халкының исә белемгә омтылуы сүрелми, киресенчә көчәя. Килгән кунаклар арасында татар шагыйре Дамир Гарифуллин да бар иде. Очраклы рәвештәме түгелме, без менә шушы якларга беренче килеп утырган бабайларның рухларын монда күрдек. Алар менә Сарман ягыннан монда килгәннәр, утырганнар һәм тормыш көткәннәр. Кайткан чакта Сарман буйларына яннарыма бергә калырга. Кырык эшен ташлап кырык якка чыгарсыңмы каршы алырга. Сарман районында иҗат ителгән җыр милләттәшләребез арасында киң популярлык кына яулап алмый, актуальлеген саклый. Аны олылар да, яшьләр дә яратып башкара. Җырның серен автор үзенчә аңлата. Күңелдән чыккан, күңелгә барып керә. Менә тегеләй булай гына токмак әйттереп кенә ничектер күңелгә җатмый торган сүзләр булса, барып җитми ул кешегә. Сарман тамырлы Саты авылында Миякә районының иң тырыш халыкларының берсе яши дип санала. Мин әйтәсе килә, менә шу хезмәттәшлек безнең бүгенге менә бәйрәмдәге килгән кунаклар кебек, шушы ике төбәкнең үсүендә зур уңыш булачак. Саты авылы халкы ата-аналарыннан күчеп килгән кул эшендә саклап дәвам итәргә тырыша. Рәшидә Сәхапова әтисе эшләп калдырган станокта палас суга. Преждән эшлим, хәзер җүннәр юк бит инде, җен эзләп утырып булмый, манырга кирәк. Магазинда әзер пряжалар саталар. Стиральный машинага салып әйләндерәсең, бер бозылмый әйбәт итеп, әйбәт була. Юсаң да үзгәрмей. Авылда үрнәк алырлык озын гомерле матур гаиләләр саны да шактый. 64 ел дәвамында иң атлаучы Рәшид һәм Гамилә Мифтаховларның мәхәббәт учагы әлегә булса да сүрелми. Кайчандыр яшь егет кызны күрше авылдан урлап алып китә. Бер мәртәбә кәркәлегә барып күргән имәя. Алла Тәгалә тәги безгә насыйп итте бит әйбәне. Бергә яшәүнең, тату яшәүнең сере нидә икән ул? Бер-береңне аңлашып, киңәшәшеп эшләүдә ул. Авырлыгына түзәргә кирәк. Авылның актив яшьләре үзләренең Саты Сити дигән төркемен оештырган. Хезмәттә дә, бәйрәмдә дә бергә булырга тырышалар. Бу бердәм халык, без телибез сәламәтлек, тазалык, байлык, шатлык. Мин үземнең авылымны нык яратам. Әлеге вакытта без барыбызда шушы егетләр, кызлар Миякәбезнең баш каласы дип йөртәбез инде. Без аны Миякәбезнең баш каласы Сити дип йөртәбез. Шуңарга күрә без аны үзебезнең төркемне Саты Сити дип атадык. Саты авылы халкының үзенең махсус тыңдырмасы бар икән. Хәзер безгә аның рецептын Венера Галимова сөйләячәк. Бу тортның рецепты бик гади генә. Творогны матур түгәрәкләргә туңдырабыз да, аңа башта әнис, туз өстәп катырабыз һәм Саты туңдырмасына әйләнә. Бик тәмле. Авылның кызлары гына түгел, киленнәре дә шәп исәпләнә. Ә шулай да Саты авылының югары сыйфатлы килене исемен яулар өчен җитез итеп палас сугырга кирәк. Йөгереп суда барырга сыйфатлы җөнерләү мәҗбүри түгел, әмма файдага гына диләр биредә яшәүче биянайлар. Ирак туганнарының тарихи очрашуын Миякә эшкуары Вилсур Нәфыйков оештырды. Аның фикеренчә, татар халкы тырыш, уңган һәм шул ук вакытта шактый үз сүзле. Чыбыркы белән генә милләт мәсьәләләрен чишеп булмый, әмма һәр ябык йозакның үз ачкычы бар дип саный ул. Татарлыгын күрсәтер өчен акча сибеп бирү генә кирәкми. Үзеңнең күңелең, җаның, тәнең белән оештырган менә шу чараларга килеп,
матур итеп, шул чараларда катнашып, үзеңне күрсәтеп, үзеңнең милләтеңне, телеңне күрсәтеп, үзеңнең җырыңны, моңыңны күрсәтеп, син шуны эшли алсаң, син үзең халыкны күтәрү дигән сүз. Тынгысыз җанын, күңелен, уй-фикерләрен милләт өчен фида кылган Вилсур Нәфыйковның хезмәтен бар канаты тормыш иптәше дә хуплый. Безнең менә бергә кушылып китүебезне дә мин һәрвакыт күз алдыма китерәм. Ике менә бәләкәй генә елга агып килгән дә, теге шул җырлар, моңнары белән беребездән шигырьләр чыгып, икенчебездән моңнар чыгып, менә шул дәрьядай бер диңгез кебек әйләнеп киткән, ә ул дәрья диңгезендә бер ялгыз гына барып булмый. Бердәм булган Нәфыйковлар гаиләсе дөнья кууны максат итеп куймый. Иң мөһиме, ата-бабалардан калган мирасны саклап, балаларга җиткерү. Бәләкәйдән безгә әтиебез, әниебез татар теленә мәхәббәт уятты. Без гаиләбездә чын татарча сөйләшеп өйрәнгән, әти-әнидән сүзләбез башлаган, абый, туганым дип бергәләп гаиләләр белән яшибез. Бәләкәй чактан ук уже безгә әниләр инде, әни белән әти татарча сөйләшергә кушай, татарча сөйләшик. Без чөнки татар дип әйтәбез. Мин әти-әнимә бик рәхмәтлемен, чөнки алар мине татар теленә өйрәттеләр. Татар халкының кунагашы кара-каршы мәкаләсе бүгендә актуаль. Сарманнар миякәләрне кунакка көтеп кала. Миякә районыннан Миләүшә Латыйпова, татарлар. Ватан сугышы китергән афәт турында сөйләүебезне дәвам итәбез. Узган тапшыруларыбызда без Мари илендә урнашкан Суслонгер бистәсе белән бәйле вакыйгаларны ачыклый башлаган идек. Анда Бөек Ватан сугышы алдыннан әзерлек узарга китерелгән солдатларның җәфа чигү хакында сүз барды. Әлеге сюжет эфирга чыгуга шалтыратулар башланды. Һәм без бу теманы дәвам итәргә булдык. Сүз Ләйсәнә Садретдиновага. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, рәхмәт сезгә битараф булмаганыгыз өчен. Мари илендәге Суслонгер темасы экранга чыгуга безгә бик күп шалтыратулар, хатлар килә башлады. Менә бүген без Шабаевлар гаиләсендә. Роза апа, менә ничек сез безгә мөрәҗәгать итәргә, шалтыратырга булдыгыз? Менә август аенда ук мәдәни җомгада Суслонгер турында мәкалә чыкты. Һәрхәлдә күз яшьсез булмады. Чөнки минем ирем Марс Шабаевның әтисе Садри Шабаев нәкъ Суслонгерда бик интеккән кешеләрнең берсе. Менә аның фотосы, шунда төшкән фото. 41 елны алалар. Бәхтенә каршы ничектер аны 41 елда үлгәнче армияга чыгарып җибәрәләр аларны. Шуннан соң исән килеш Мәскәү астында сугыша һәм Ржев шәһәре тирәсендә үлеп тә кала. Ondan соң шушы Суслонгер турында газетлардан арыган гына вакытым иде. 22-сендә сезнең татарлар тапшыруын карадым. Ул татарлар тапшыруын карасам, каралы урман, Мари урманнары, Суслонгер тагын ныклап торып карарга тотындым. Шуннан мин уйладым, тукталып әйтәм, документларны карыйм, нәрсә бар икән, киңәш җимәле, кем белә киңәшергә, балаларга әйтеп, әни, белмибез инде диләр. Менә шуннан мин сезгә шалтыратырга булдым. Рәхмәт килүегезгә. Чөнки бу кешеләр турында хәзер балалары барысы да 4 бала үлделәр. Мин калдым. Кадырәк авылында укыткан җиреннән 3 баласын, менә шушы 3 баласы, берсе кичкенә инде, Виле, монда күренми дә. Сугышка китеп бара. Сугыштан ул турыдан-туры Суслонгерга. Суслонгерга һәм андан ул хатлар язганмы, юкмы белмиләр. Балалары да яшь була. Әниләренең эше булай да, әтисенә хәзер кайткан 4 баласын ияртеп. Шулай итеп аның анда күп торганын әйтүче дә юк. Шулай да аңарга хат килә. Шушы фотосын җибәргән була, күрәсең. Һәм әйтә, безне сугышка җибәрделәр дип. Шул гаиләсенә сугышка киткәнлеге аңлашыла шуннан. Шуннан Мәскәү астында 42 елны ул үлеп тә кала. Аның сугыштан җибәрелгән справкасы Садри бабайның. Аның Садри бабайның тагын бер документы бар. Ул да булса детдомнан биргән туу таныклыгы. Без әтисенең исемен, әнисенең исемен менә шуннан белдек. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, мәгълүмат өчен, бүген без Шабаевлар гаиләсендә.
Шабаевлар гаиләсе, ул Роза апа минем янымда, ул безнең атаклы язучыбыз, тәрҗемәче Габдулла Тукай исемендәге премия лауреаты Марс Шабаевның хатыны. Инде менә темага килсәк, нәкъ менә Суслонгер темасы бүген. Нәкъ менә Суслонгерда аның әтисе булган. Бу безнең өчен ачыш. Ул әтисенең интеккәннәрен белә. Менә монда Гомер уты дигән поэмасы бар аның. Шушы Гомер уты дигән поэмасында язган бер әйбере бар. Шул үзекне укысым килә иде. Менә хәтеремдә ел томаны аша әткәй калка кояш төсендә. Шул кояшка кереп эриде ул 41-нең салкын көзендә. Мин эндәшәм аңа бүген геннән, 50-дә дә кисә ятимлек. Киңәшергә һаман әти кирәк. Әти җитми миңа, әти юк. Дөньям онытып, дөнья кусам мин, ваклык, шүп-шар белән тулсам мин, тик үземне өстен куйсам мин, оныттыңмы дип әйтеп бер күңелемә әткәй кайтып кер. Күңелем бикле булса, ватып кер. Һәм дәвам итә шулай. Бусы менә Гомер нидәнде? Гомер уты дигән поэмасыннан. Роза апа, әле бит сезнең үзегезнең әтиегездә менә Суслонгер белән бәйле дип әйттегез. Без Казанда әтинең менә фотосын абыйсы белән төшкән яшь чагы 2 яшьлеге бар. Һәм менә монысы инде сугышка киткән вакыттагысы. Әтине алдылар сугышка, 3 бала белән без киттек. Аны озаттык. Шундан әни хәбәр ишетеп кайта. Суслонгерга киткәннәр, аның аты чыккан иде инде ул заманда. Халык белә иде. Нишләргә дип шулай килешкәндә бер вакытта әни ут тоткан шикелле кайтып килде. Казан аркылы сугышка озаталар икән балалар дип. Ашлар пешереп, ат хатыннары инде балаларын ияртеп, Вахитов станциясына төштек. Без шул тирәдә генә яши идек. Татар зираты янында ул. Шундан соң хәзер эшелон килә, поезд килә, кычкыртып инде. Халык бөтенесе ябышты иде. Кычкыралар. Без кычкырабыз, әти дип, әти кычкыра Харис дип. Менә шундан соң төштеләр. Ашатып, эшертеп, әни җибәрде, киттеләр. Без әтине кочакладык, кайсы аягында, кайсы кулында, кайсы буйдыннан. Шулай итеп безгә янда озак булмады. Менә әйттегез бит үзегезнең тапшыруда да баруга кемгәдер шинель кигерткәннәр, кемнедер уже кертеп жапканнар. Ничә кешегә бер табактан ашарга шулпа биргәннәр, ачтырганнар. Ходай күрсәтмәсен. Минем юбилейма мине җибәрделәр Мари урманнарында урнашкан ял йортына. Урман, урман, урман. Аның куелыклары, аның караңгылыклары, аның үскән агачларның эченә күз белән карап җитеп булмый. Шундый урманнар. Менә шунда индискә төште. Иң беренче үземнең әти турында ничек алып чыгып киткәннәр, ничек шунда үлмәгән дип инде күңелдә бит инде ул. Шундан соң Марсның әтисенең менә шушы карточкасы күз алдымда булды инде. Шундан соң кайткач әле Илшатка мине алырга килде. Алырга килгәчтә хәзер мин аңа сөйлим, улым, әйтәм, менә әтигезнең әтисе шушындагы Суслонгер каядыр бу шушы урманнар эчендә булган бит инде ул, әйтәм. Шундый хыянәтчеләр булган, шулай итеп индеккән булган, ничек исән калып сугышка киткән, шөкер сугышта үлгән, анда үлмәгән дип менә шулай сөйләдем. Роза апа, менә Суслонгер темасын кузгатырга кирәк идеме һәм аны дәвам итәргә кирәкме, сез ничек уйлыйсыз? Бик кирәк. Менә хәзерге яшьләргә кирәк. Суслонгер турында да бербез дә белмибез бит, язылган әйбер юк. Кайчандыр яшерен тема иде әле. Менә шул. Аны ничек яшермәсеннәр, шул кадәр кешеләрне үтергән урын нокта булгач. Халык авызына юкка гына чыкмаган инде ул кешеләрне үтергән урын дип. Рәхмәт сезгә, Роза апа. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, билгеле, без әлеге теманы дәвам итәчәкбез. Сездән шалтыратулар, хатлар көтәбез. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Казан.
Бүгінге жеткірәсі хәбәрләребез менә шулар иде. Рәхмәт сезгә, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Без сезнең сорау тәкъдимнәрегезне күз уңындатып эшләргә тырышабыз. Сәяхәтләр кылабыз. Авырлыкларга бирешмичә күркәм гамәлләр кылып яшик. Сау булыгыз.